Минем исемем Алчәчәк Ахметова булам. Ахметова. Кайсы авылдамы син? Түбән Каманың үзеннән? Түбән Каманың үзеннән. Минем әниләр, менә кара. Минем әниләр Шәңгәлчедән. Ә әти, әти дә шуннан инде. Икесе дә. Мунча ташына ничек килдек? Мунча ташына Шәңгәлчегә кайткач, мин Танжевата биегән идем. Вот шунда биеп, Гамил абый мине күреп чакырды үзенә биергә инде. Монда килеп эләккәч, уйнарга да туры килде. Миңа бик ошап китте, бүгенге көнгә кадәр уйныйм. Ничә ел инде? Алты. Булды. Хәзер сиңа ничә яшь? 23. Шул ук сораулар сиңа. Илгиз. Мин теге Габдулла Тукайның бер шигырендә бар бит, безнең тау башына салынгандыр безнең авыл дип, безнең киресенчә тау астына салынган шундый бик матур җирдә урнашкан бер авылда мин барлыкка килгәнсең. Ул нинди авыл? Уратма дип атала. Өченче Түбән Камада. Әйе, Түбән Уратма. Өченче бала булып семьяда без өч малай. Икесе өйләнгән, бер мин генә ялгыз калдым әле. Мунча ташына инде ишектән килеп эләктем, менә монда ишек, офис ишегеннән кердем. Һәм мунча ташына эләгеп, инде хәзер алтынчы ел йөрим. Мунча ташына килгәч, тормышыгыз ничек үзгәрде? Сез чыннан да мунча ташын шулай күз алдына китерә идегезме? Белә идегезме алданрак? Ну, Сез белеп килгәнсез инде кая килгәнегезне. Артист тормышын күз алдына китерәек инде ничегрәк булачагын. Үзгәрде, өйгә авылга кайтмый башладым. Әти-әнине күрми башладым. Менә бер ай күрмәгән идем, кайтып килдем кичә. Әти-әнинең хәлләрен белеп. Минем, минем дә тормышым бик каты үзгәрде монда килеп эләккәч. Өйдә бөтенләй булганыбыз юк, һаман юлда, һаман юлда. Әниләр дә үпкәлиләр, но барыбер мунча ташына килеп эләккәч, бу ниндидер мәктәп үзенә күрә. Нәрсәгәдер өйрәнәсең, нәрсәдер үзгәртәсең үзеңнең тормышында. Гамил абыйлар, Ульян апа, Искәндәр абый, Рөстәм абый, алар безнең өчен менә икенче әти-әниләр шикелле. Күп әйбергә өйрәтәләр алар безне. Яхшы якка үзгәрде. Ә сез белемегез буенча кемнәр сез? Кая укыдыгыз? Мин Алабугада училище культураны бетереп чыктым, өч ел шунда укыгач. Ну, авыл халкы әйтә башлады, гел концертларда катнашкач, Илгиз, синең талант бар бит, әйдә укып кара, бәлкем өскә, теге артистлар җанында йөрерсең дип. Авыл халкы дөрес әйткән, менә хәзер инде алтынчы ел эстрадада йөрибез. Мунча ташында. Мунча ташында. Мин образованием буенча экономист, быелны менә диплом алам ала Кая бирсә. укыдың? НХТИда укыйм. Монда. Да, Түбән Камада. Түбән Камада. Казаннарга китеп йөрмәдегез. Юк, Казанга китеп булмады. Юк, мин Киләчәктә. иң Ышанабыз. беренче Казанга барган идем. Как раз ул елны Салават Фатиновны режиссер эстрада дигән факультет ачылган. Мин әйтәм, эстрада булгач, димәк, шушы инде дөрес килгән дип. Ләкин ул җыр буенча булып чыкты. Шуннан соң мин борылып, Алабуга барып, шунда бетердем инде. Өч ел укып. Ә менә сез нинди номерлар башкарасыз гадәттә мунча ташында? Җырлыйсызмы, биисезме? Көлке, сез кем әйтмешли, корбанмы анда, әллә җиңүчеме? Дөресен генә әйткәндә, төрле рольләр бар. Менә әйтик, боксерда мин алдан как спортсмен шундый, мин моны кыйный алам, мин моны кыйный алам. Азакта Котбетдинов чыга да безне икебезне сугып чыга. Менә Рөстәмнән алдан жертва ясаган иде. Корбан. Ә мин аларны тренер манчим, манчим. Тынычлан дим сиңа! Тормышта да шулай. Үзе тренерына үрнәк ал. Көчсез кешеләр көләләр, көләләр, көләләр. Ә ул алар да бер вакыт үзен менә мин ничек булдыра алам дип эшләргә мөмкин. Мәңге сиңа бишле күрү юк. Чөнки син мәхлук, мәхлук, мәхлук. Мәхлук шул. Син чүпрәк. Чүпрәк син. Чүпрәк. Мин чаршау. Маңка. Син маңка, маңка. Маңка. Маңка вакканмыни? Нишләргә? Шахмат уйнарга тренер, шахмат. Менә кара, Котбетдинов. Шахматыңны нишләтәм Шахматларымны сине? бир. Менә синең чемпионлыкка юлың. Менә. Әгә, Такта. Менә атың, менә Әйдә кил. синең. Әйдә. Күрдеңме? Әйдә кил. Сук әйдә. Һа, давай. Сук. Әйдә. Әйдә. Мат в два хода! На. Әйдә. Ха, Молодца. Шах! Ага. Мат! Минеке, мин биюче булып килдем, берничә ел менә биегән идем. Минем фикеремчә, бу миңа бик ярдәм итте. Киләчәктә дә ярдәм итердер дип ышанып калам. Рольләрем төрле планда булды. Миннән инде девушка легкого поведения да ясадылар, шундый җиңел генә итеп. Авыл кызы да булдым, кәкре аяклы. Урам буенча барганда. Кәкре аяклы кыз да бит син тоже үзгәрдең анда, ничек чибәр кыз булып чыгып, бай егет синең белән китте. Бай егет белән калдым мин ахырда. Минем белән. Инде синең белән. Буштыр бит. Юк, буш түгел. Буш түгел дип әйттем бит инде. Нәрсә, бабаң ясаган урындык мәллә? Әллә прихватизировать иттеңме? Карагыз әле, мин монда бер кешене көтеп утырам. Между прочим, үземнең йөри торган кызымны. Ул хәзер килергә тиеш. Килсә, килсә китермә, исең киткән. Шалтыраталар. Алло. Ай Алла, тотмый. Менә, тота, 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 тота. Алло. Эй, апа, килеп җиттем мин. Памятник? Кем памятнигы был? Ломоносовныкы. Апа, мин Ломоносов памятнигы янында көтеп торам, яме сине. Жизни килә алмыймыни? Ә, жарар инде хәзер. Давай, апа, пока, пока. Чыгыз әле, кекрәеп беттем бит инде. Тукта, балансны тикшереп алыйм әле. Соңрак тикшерерсез. Кара, бордымсыз. Мин әйтәм, жизни тагын эчкәндер инде. Не бер көндә калмыйм алай, көндә эчә. Ну, эчсә дә яратам мин аны. Әйбәт кеше ул. Менә авылга кайткан саен миңа бүләк алып кайта. Нәрсә син эчәсеңме? Юк, эчмим. Да ну! Юк, чынлап эчмим. Чирлисең мәллә? Чирләйм дә, просто эчмим. Башта гына шулай дигән буласыз инде сез. Юк, эчмим мин, эчмим дип. Барыгыз да шул бер инде сез, эчәсез. Элек кеше аракысында чөмереп йөрисеңдер. Карагыз әле, мин кешенекен дә, үземнекен дә эчмим. Мин просто эчми торган кеше. Алайса саран инде син. Яра аңлатып китәм. Менә мин үземнең кызым белән йөри башлагач, эшемне дә, тартуны да ташладым. Шуның кадәр яратасың әллә? Юк, бөтен акча чәчәккә китә башлады. Урамда барганда кайсы вакыт әле әйтәләр. О, кәкре аяклы кыз бара, диләр. Мин әйтәм, кая кәкре аяклы кыз? Мунча ташы. Ә, мин әйтәм, аңлашылды. Ну, кызык ниләр була инде күп вакытта. Болай Киләчәктә дә төрле планлы рольләрдә катнашасы килә. Менә минем быел бик үзгәрешле роль булды. Мин зәңгәр ну, булып уйныйм. Ата хатын дисең әле син мине? Хәшәрәт, ата хатын. Ата хатын булып уйнадым. Ул халык көтми иде ул образны дигәндәй. Һәр вакытта халык җыгылып бар китә мине күргәч. Киләчәктә үзегезнең тормышны мунча ташы белән бәйлисезме? Бәйлибез. Әллә инде тагын инде бер һөнәр үзләштерергә телисеңме әллә? Һөнәр дип ул безнең бит сезонный эш артистларның. Кыш көне мунча ташында, көз, яз мунча ташында, ә җәй көне булса да бер нәрсә белән шөгыльләнергә кирәк. Чөнки артист тормышы гына бит әле ул аның белән генә яшәп булмый дип әйтү телим инде. Мин дә киләчәктә мунча ташында бик булыр идем. Белмим только минем нинди ирем төзер. Өйдә булмаганга. Ну, киләчәктә бик буласы килә. Ну, белмим. Тормыш күрсәтер. Сез әле мәҗлесләр дә алып барасыз, ялгышмасам. Мәҗлесләрдә катнашасызмы анда, туйларда? Туйлар алып барабыз. Әнфис Кәлимуллин, Рөстәм Хасанов һәм мин Алчәчәк биюче булып барам инде. Бөтен мөмкинлекне, бөтен талантны кая булсагыз да кулланырга тырышасыз, димме? Әйе, безнең алып бару бүтәнчәрәк дип әйтәм. Калган тамадалар сыман түгел, чөнки халыкка концерт күрсәтергә кирәк түгел. Анда алар белән аралашырга кирәк. Алар белән аралаша башлагач, алар сине, сине үз итеп, алар белән уже рәхәтләнеп, алар да туйда утырачаклар. Ашап эчеп кенә түгел, тыңлап кына түгел, алар да кушылып. Сез күпме анда яшьләр мунча ташында? Менә сез егермедән ничәгә кадәр сез? 20 яшьтән? Иң яшьле кем сезнең? Иң яшьле Без кызлар. 23. 23 һәм иң зурлары? Ну, 30 55. тирәсе. Ә, 55. Ага. Рөстәм Ә менә яшьләр сезнең кебекләр ничә кеше анда якынча? Гөлзирә Маликова, Алчәчәк, мин, Рөстәм, Әнфис урта. 5-6 кеше. Татар Рамил бар. Рамилә. Чөнки менә Гамил абый сөйләгән иде, яшьләр килә, алар үзләре киләләр һәм бездә нидер мәктәп үтәләр һәм үзләренең талантларын ачалар дип. Бу дөрес. Һәм высший бетергән сан булды инде, 6 ел. Әйе. Кастинг та үткәрмибез, бер нәрсә дә үткәрмибез. Менә ул ничек дип әйтергә кирәк. Кеше безгә килгәндә хәзер уйлап килә. Ул безне карый, алар безне карамаган кеше килми. Ул карый, ул белә үзенең ненормальный икәнен, ниме. Инде каядыр аның э, нидер очкыны ята, юморга очкыны. Һәм ул килеп җитә алмый. Кайберләре кала, кайберсе килә, ул нахаллашып килә. Ну анда юк менә очкыны юк аның. Китәме? Килә, китә. Киләләр. Без башта э, репетициягә чакырабыз, кеше карап утыра бер-ике көн. Карай, сизә, нинди әйбер икәнен. Куып чыгармыйбыз. Рәхәт, менә Гамил абый әйтә инде, мәсәлән, сезнең нәрсә уйныйсыгыз килә, күрсәтегез, әйтегез, менә безгә свободу бирә ул. Ну, кайсы якка Ирек карасаң да, бирә. ирек бирә, әйе. Сүзләрне Скелет. Ски- Скелетны төзегез Төзи- ди. Ие. Ә аннан соң ит кундыру, ну, без үзебездә Әкренләп шулай кундырып әйтәбез, барабыз. ит кундыру. әйе. Кайсы бер вакытта үзе үзеннән телдән сүзләр чыга сәхнәдә. Яңа әйберләр ниндидер уйлап чыгарасың. Ну, рәхәт алай булганда. Яңа әйбер чыга, үзебез көләбез сәхнәдә. Ну, менә Түбән Камада беренче концертларны кую бик рәхәт. Безнең халык шундый җылы кабул итә, шундый кычкыралар, нитәләр, и уже менә ниндидер дәрт уяна. Һаман сәхнәгә чыгып кил торасы Ул бит килә. әле Түбән Камада куйганда как сырройрак инде. Әйе. Ул Ә, беренче концертларны, беренче номерларны монда куясыз. Түбән Әйе, Кама беренче халкы. Беренче беренче концерт. нинди концерт номеры уйлап табылгач, аны Иң беренче. эксперимент кебек монда беренче күрсәтәсез. Беренче тамашачы шушында. Әйе, Түбән Камада. Аннан соң Гамил абый сорый да, ничек шушы концертыбыз белән юлга чыгып китә алабызмы дип әйт сорагач, халык бөтенесе чыгып китә аласыз дип Хәер фатиха бирә. хәер фатиха биреп, юлга чыгып китәбез инде. Ярар. Юлларыгыз уң булсын. Рәхмәт. Амин. Рәхмәт.